Менә кызлар, мин хәзер сезгә калын тәбә пешерү рецептын әйтеп китермен дип әйтәм, ләкин мин бик ишле гаиләгә кияүгә киттем. Менә камыр басасы савытымны да гади генә алмадым. Хәзерге көндә дә гаиләм бик ишле, эш балам, җыеныбыз бергә җыенганда 12 кеше булабыз. Шуңа күрә камырны әз куймыйм, ләкин бүген инде калын тәбәне үзебезчә ничек тәмле пешерәбез, шулай мин сезгә әйтәм. Бу калын тәбәне туйларда, һәрбер мәҗлестә керәшен халкы табын түренә куя. Бик яратып ашый. Исеме каян килгән дисәк, табада пешкән түгәрәк икмәк. Biz yıllar boyu şımarıp bitken kişiler şuna göre indi hazır көз bilen çamalap salabız. Çamalap deb әйтәм икән инде шулай çamalap салынган өлешләр булыр кызлар. Демәк салдык biz чүпрә, сөт, салабыз шулай ук çamalap песок. Песокны төрлечә салырга мөмкин. Әгәр дә калын тәбә теге бик баллы булсын димисез икән, аны кимрәк салырга була. Әгәр дә инде баллырак булсын дип әйтә икән, кем ничек ярата, песокны күбрәк тә салырга була. Салабыз 180 грамм чамасы сыйыр майы. Ул эретелгән булырга тиеш инде. Салабыз алдан әзерләп куйган, юып әзерләп куйган йөзем. Йөзем инде бер никадәр суда йомшарган, күпергән булырга тиеш кызлар. 5 йомырка салабыз. Алдан яхшы итеп юылырга тиеш йомырка, чөнки аннан төрле авыртулар эләктерергә мөмкин бит инде без. Камыр басканчы майны эретеп бетерәбез. Чүпрәне яхшылап эретеп бетерәбез. Кулымны юдым кызлар, сезгә күрсәттем. Инде перчаткалар киеп тормадым. Алай кигән юк. Кабат иттереп ни белән сабын тиереп кулны югач, шулай чиста. Өйдә шулай пешерәбез. Йортта шулай пешерәбез. Аны бит менә камырны басканда, камырның ничек икәнлеген кулда туярга тиеш. Камырны иренмичә басу кирәк кызлар. Әгәр дә иренеп басасың икән, камыр яхшы булмый. Ак уннан пешерелгән камыр бит инде ул үзле булырга тиеш дия иде кайнанам да, әнием дә үзле була. Ничек инде ул менә берникадәр жвачка шикеллерәк булырга тиеш инде ул. Әмма катып та китәргә тиеш түгел. Камыр алайса начар күперә, аннары пешкән чагында да әйбәт булмый. Кайнанамның камырлары бик уңай иде, әниемнең камырлары бик уңай иде. Менә шулай уңайсызланып, күз белән карап торып, камыр басырга өйрәндем. Кияүгә килгәч. Аннан соң инде үземнең 2 кызым булгач, аларга гел камыр белән уйнаттым. Минем шикелле уңайсыз булмасын кияүгә киткәч сезгә дидем. Белеп барыгыз, минем янымда бозсагыз, бозыгыз әйберләрне, но кулыгыздан эш килсен дип шулай өйрәттем. Чыннан да кызларымның кулларыннан эшләр килә. Менә безнең камыр чүткенә хәзер он салабыз да, ул инде әзер булып килә. Ләкин менә соңгы вакытында да камырны иренмичә басырга кирәк. Менә камыр ничектер менә шулай ябышып йөри кулга. Күрәсезме? Менә. Аны туярга кирәк. Bütün canım bilen камырның килеп чыкканын, булганын ясалып биткәне менә. Камырыбыз әзер. Хәзер менә без аны мичестенә күпертергә куябыз. Калын тәбәне мичкә токтык. Газ мичендә пешерәм инде. Хәзер төрле мичләр бар. Сәгать ярым дигәндә минем калын тәбәм пешеп чыга. Хәзер без аны карыйбыз менә. Менә шулай. Менә шушындай калын тәбәбез. Әле чыгасы килми. Менә шулай күперде камыр. Шундый әйбәт күперде бу. Аның өлгергәнен, өлгермәгәнен белер өчен кызлар, менә шушындай таякларым бар. Хәзер кибеттә сатылалар инде алар. Мин аны таяк дим инде үземчә. Менә шушылай тыгып карыйбыз. Тыгып караган вакытта, әгәр таягыбызга камыр ияреп чыкмый икән, димәк, бәлешебез, калын тәбәбез әзер. Менә күкәй белән буйыбыз, камырның өсте шулай әйләп иттереп килә инде. Соңыннан мичтән алгач аны майлап җибәрәбез катмасын өчен. Менә хәзер калын тәбәне кисеп карыйбыз, пешкән икән, авыз итеп карыйбыз. Үзебезчә иман итеп кисәбез кызлар. Ипине обязательно имансыз. Аны теләсәң, теләмәсәң күңелдән, телдән иман тавышы чыга. Сез менә сүзләр әйтәсез. Без Господи помилуй дибез. Менә күрәсезме? Нинди калын ул? Пешеп биткән. Әйттем бит, әгәр дә таякта шундый ни чыкмый икән,
қамыр иеріп шықмай екен, әне теге мен тығып қараған таяққа. Име? Шушындай қалын ризықта пішіп біте. Дәмлі. Мұны енді түрлі ризық білен ашарға, яғни балалар енді сгущенка білен де ашылар, варенье білен де ашылар, аш білен де, чай білен де ашарға болар. Дәмлі болсын, сихәтлі болсын, тәнге сихәт берсін, сәлемәтлік берсін, қуат берсін.